Ел сайын районда мини-футбол буенча турнир үткәрелә. Быел Чернобыль атом электростанциясендәге авария корбаннарын искә алуга багышланган иде. Спортчыларны район башкарма комитеты җитәкчесенең беренче урынбасары Альберт Сайбитов сәламләп, уңышлы уен һәм җиңүләр теләде. От себя лично хочу сказать, что я очень люблю этот вид спорта, сам им очень долго занимался, поэтому по-человечески завидую вам. Мини-футбол буенча район турнирында 9 команда катнашты. Аларның 7-се Питрәч командалары, шулай ук Ленина Кокушкинлылар һәм Шәлеләр дә бар иде. Футбол кырында алар барысы да 5 елдан артык. Все ребята играют одни и те же практически со всего района, там с села Шалей, с села Ленина Кокушкина, то есть с Пестрецов очень много команд. Все, в принципе, команды сильные, готовы бороться за первое, второе, там, третье место, да. Они играют по 2 раунда по 10 минут, получается по круговой системе. По 2 команды с подгруппы выходят на финальные игры, потом играют на первое, второе, третье место. Көрәш нәтиҗәләре буенча беренче урында Олимп, икенчедә Red Bull, өченчедә Виктория командасы, 3 призер да Питрәч командалары. Алар кубоклар, медальләр, грамоталар һәм истәлекле призлар белән бүләкләнде.